Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә, дигән Габдулла Тукай үзенең шигырендә. Дусларым, мин бүген Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрына килдем. Театр бинасы су өстендә йөзүче җилкәнле көймәне хәтерләтә. Бүген 14 апрель. Театрның кече залында Апуш Татар балалар театр студиясының спектакле булды. Алар Әбүгалисина мюзиклын күрсәтте. Бик күңелле тамаша булды. Минем кәефләрем тагын да күтәрелеп китте, дусларым. Миңа бигрәк тә Әбүгалисина роле ошады. Ул шундый галим, акыл иясе. Әбүгалисинага син никадәр балаларга сабак өйрәтәсең, белем бирәсең, үзең надан балалар белән уйнап йөрисең диләр. Әбүгалисинаның моңа бер дә исе китми. Кешенең һәр яшендә үзенә күрә бер матурлыгы, сабыйлыкның матурлыгы уен белән, дип җавап бирде ул. Ул бик яхшы күңелле, шәфкатьле. Әбүгалисина спектакле безне кешелекле, ярдәмчел булырга өйрәтә. Апуш Татар балалар театр студиясе узган елның мартында ачылды. Алар Апушның тылсымлы тешләре дигән спектакль белән иң яхшы балалар спектакле номинациясендә беренче урынны алдылар. Әлеге фестивальдә Татарстан беренче тапкыр җиңү яулады. Гел шундый кызыклы, мәгънәле спектакльләр белән сөендереп торыгыз. Алар тиздән республика данын якларга Пермь шәһәренә барырга җыена. Апуш студиясенә зур уңышлар теләп калам. Җиңү яулап кайтыгыз! Сау булыгыз!